Аю әппәс әкияте. Аю баласы яши икән урманда. Исеме әппәс булган. Бу аю баласы бик эшчән булган ди. Әппәс яз көне бакча казыган. Бер түтәлгә кишер чәчкән. Кәбестә дә утырткан. Шөгендер дә утырткан. Кыяр да утырткан. Помидор белән шалкан да үстергән ул. Көз җиткән. Яшелчәләр өлгергән. Бәләкәй аю аларны җыйган. Шишмә суында юып ашый да башлаган. Мәм, баллы, тәмле, татлы мәми дип сөйләнә икән үзе. Шул чак куян узап бара икән. Куянның ашыйсы килә икән. Аю әппәс, бир әле миңа да тәмле әйбер, дигән куян. Мә, дигән аю баласы. Куянга бер кишер, бер кәбестә, бер шөгендер, бер кыяр, бер помидор, бер шалкан биргән. Рәхмәт сиңа, әппәс, рәхмәт, дигән куян. Шул чак керпе килеп чыккан. Мә, син дә авыз ит, дип, әппәс керпегә дә яшелчә биргән. Шул чак тиен килеп чыккан. Тиен, син дә аша, баллы яшелчә, дигән аю баласы. Аю урмандагы барлык җәнлекләрне сыйлаган. Барысы да әппәскә рәхмәт әйткәннәр. Рабит Батулладан.